Assalamu алейкум, muhterem millettəşlər. Siz Яңа Гасыр каналында авыл, андагы яшәеш һәм аграр тармакта барган үзгәрешләрне яктыртучы туган җир тапшыруын карыйсыз. Кабат сезнең белән күрешүгә шиксез шатбыз. 2024 ел безне Зәмһәрир салкыннары озакка сузылган бураннар белән каршы алды. Соңгы 10 елда бу кадәр күп кар яуганы булмады диярлек. Әбит без малай вакытта мондый бураннар елда кабатлана иде. Кар көрәптә азапланмадык кебек, сукмак салып, шуннан гына элдертә идек. Зур кар көртләрен куышлап казып кирип, нинди генә уеннар оештырылмады. Аның каравы язга кояш ныграк яктырта башлагач, кулдан көрәк төшмәде инде. Су кермәсен дип, абзар кураларны тире яклап, канау казып чыга идек. Хәзер ишек алдында кар тотмыйлар инде. Яуган берсен урамга ташып баралар. Һәр йортта диярлек җиңел машина. Халык урамнар чиста артылмый дип тазарлана. Әлки районы Югары Әлмирза авылыннан видеода төшереп җибәргәннәр әнә. Менә күрше авылдан китерделәр садикка. Шушында гына туктады да борылды. Берсе монда хәзер кергән, батыррагы тегендә хәзер кергән. Дальше киреп булмый бит инде. Клуб шушында, мәктәп шушында, садик шушында. Садикка 35 метр булай да киреп булмый. 50 метр. Ана садик. Клуб янына садикка хәзер сукмак кына. Теге ягыннан да касин су ташалмадылар да ташладылар. Карның күп булуын электән мул уңышка юраганнар. Без дә шулай дип телик. Бары язын гына кисәк җылытып җибәрмәсен. Юкса базлар ясларын су белән тутырачак. Бүгенге чыгарылышта эш нәтиҗәләре билгеле, бурычлар куелды. Аграр министрлыкның еллык коллегиясеннән безнең репортаж. Татарстанның авыл хуҗалыгын 2030 елга кадәр үстерүдә 3 ел күрсәтелә. Кайсын сайларга? Шыдам һәм уңайлы, Арчада яңа сөтчелек комплекслары өчен җиһазлар җитештерелә башлады. Моңарчы аны читтән сатып алганнар. Татарстан кооператорлары берлеге макарон фабрикасын ачты. Бүгенге тапшыруның төп темалары әнә шулар. Узган атна башында Татарстанның аграр министрлыгы еллык хисап җыены үткәрде. Продукция җитештерү күләме буенча без Россия төбәкләре арасында 5нче урында. Сөт 2022 елга караганда 7,5%-ка күбрәк савылган. Сыерларның сөт бирүчәнлеге дә 648 килограммга арткан. Әле бу юнәлештә куелган максатка ирешү өчен шактый тырышасы бар. Шәхси хуҗалыклардагы мал саны сакланып калган. Тик менә зур хуҗалыкларда мөгезле эретерлек саны 19 мең башка кимегән. Казан Экспода үткәрелгән җыенда киләсе еллар өчен бурычлар да билгеләнде. Төп максат җитештергән авыл хуҗалыгы продукциясен мөмкин кадәр эшкәртеп сатарга. Коллегиядә тагын нинди яңалыклар тәкъдим ителгәнен Гүзәл Хөсәенова ишетеп күреп кайтты. Гадәттәгечә аграр министрлык коллегиягә ныклап әзерләнгән. Казан Экспо күргәзмәләр залына килүчеләрне иң беренче үз мәшгульләр каршы ала. Һәр кайсының җитештергән товары үзенчәлекле, ниләр генә эшләми алар. Фермерлар утрауы исемле проект ярдәмендә Татарстан фермерларының күбесе үз продукциясын җитештерүдән тыш эшкәртеп сата хәзер. Монда инде безнең 25 артык фермерыбыз үзләренең продукцияларын тәкъдим итеп, без аны халыкка җиткерергә ярдәм итәбез. Аллаһка шөкер, бүгенге көндә сыйфатлы продукция килә безнең фермерларыбыздан. Техник алгарыш һәм программалаштырудагы осталыкларын, булган сәләтләрен аграр уку йорты студентлары күрсәтте. Биредә программалаштыру элементлары кергән техника, роботлар ясау юнәлешендә ярышлар да оештырылган иде. Написали код. Без коптер программасы өчен код яздык. Бу ушу аппараты кырларны әйләнеп чыгарга һәм кайсы кырга ашлама кертергә кирәклеген бәяләргә сәләтле. Ә ровер, ягъни махсус үзе йөри торган машина, барып ашлама кертә, кирәк булса агуда сибә ала. Бу егетләр, кызлар авыл хуҗалыгының киләчәге. Ә менә бу залда аграр тармакның бүгенге тормышы күрсәтелгән. Биредә кул хезмәтен җиңеләйтүче җиһазлар, үсемлекчелектә мул уңыш алырга ярдәм итүче препаратлар дисеңме. Гомумән бүгенге күргәзмәдә Татарстан һәм Россиядә эшләнгән әйберләрдән тыш, якын чит илләрдән китерелгәннәре дә шактый. Алар арасында безнең җирлеккә иң туры килә торганы Белоруссия галимнәренең казанышлары. Алар бүген техникадан тыш үсемлекләр коры елны да үзләштерә ала торган ашламалар тәкъдим итә. Мы имеем сегодня программы, которые... Без яшелчә, азык, җиләк, җимеш, бертөкле культураларны үстерү өлкәсендә эшлибез. Мәсәлән, терлекчелектә эшләүче хуҗалыкка сыйфатлы терлек азыгы кирәк. Агроном Люцерны да аксым күләмен арттырырга тырыша. Безнең бу сорауга җавап бар, ярдәм итә алабыз.
Бер караганда Белоруссия белән Татарстанда туфракның сыйфатын да, һава торышын да бер төрле дип әйтеп булмый. Шуңа үсемлекләрне ашлау ысулы да аерыла. Шуңа да алар үзләре килеп бездәге мөхитне анализлап, хуҗалыкларның кырына туры килә торган эш планын төзеп бирергә мөмкиннәр. В Татарстане мы уже создали для себя хороший фундамент. Без Татарстанда инде эшли башладык. Берникадәр әзерләнүләр үткәрдек һәм яхшы нәтиҗәләргә килдек. Кукуруз белән сою уңышын арттыра алдык. Бу тәҗрибәләрне төрле хуҗалыкларга таратырга ниятлибез. Тиздән язгы кыр эшләренә керешер чак җитә. Аны үз вакытында башкару югары уңышның нигезе булып тора. Туфрак эшкәртү өчен куәтле тракторлар, киң тагылма агрегатлар кирәк. Биредә аларның күп төрләрен тәкъдим итәләр. Бәяләр очсыз түгел әлбәттә. Аларны сатып алу безнең хуҗалыкларның, агрофирмаларның көченнән киләме соң? 60%-тан артык техника безнең 10 елдан күбрәк эшләгән техника дип барабыз инде. Ну, бу техниканы инде ел сайын иске техниканы да яңа запас частьләр алып яңартып торалар. Безнең яктан оештырылган күргәзмәдә дә күп кенә ремонтлау оешмалары үзләренең нинди эшләр булдыра алганлыкларын күрсәтәләр. Узган ел Татарстан хуҗалыклары 12 миллиард 9 миллион сумлык яңа техника алган. Россия һәм Дустана илләрдә җитештерелгән машина агрегатлар сатып алганда дәүләт ярдәме дә каралган. Дөрес, соңгы 10 еллыкта аграрчылык чит ил тракторларын күпләп сатып алды. Хәзер күбесе искерә дә башлады инде. Запас частьләр төзәтү таләп итә. Санкция чикләүләр бу эшне катлауландырды. Элек запас частьләр белән тәэмин итүче эшмәкәрләр хәзер чит ил тракторларына үзләре капиталь төзекләндерү үткәрә башлаган. Соңгы событияләр белән дип әйтик, запчастька һәм техникага, сервиска авырлыклар килеп чыкты. Шул авырлыкларны җайлап кына җиңәбез инде. Кытайдан, Төркиядән, яисә үзебезнең Россиядә запчастьләр ясап алып кайтып куябыз, ремонтлыйбыз. Биектауда үзебезнең офисыбыз, двигательләр ремонтлыйбыз, коробкалар ремонтлыйбыз. Запчасть складлары да бар, Аллага шөкер. 2014 елдан бирле илдә импортны алыштыру дип сөйләшүләр башланды. Хәзер техника белән сату итүче оешмалар да күбрәк үзебездә эшләнгәннәрен тәкъдим итәргә мәҗбүр. Шул ук үзебезнең Мөслимдәге агромастер җәмгыятен генә алыйк. Бу инде шул җирләрне, пар җирләрендә эшкәртергә, чәчү алдыннан дагы җирләрне эшкәртергә, сплошной обработкага да дип әйтик инде, шуның эчендә бара. Гомумән, Мөслим предприятиесендә 250-гә якын техника һәм агрегатлар җитештерелә. Бүгенге көндә конкурентлар да җитәрлек, аларның берсе Кытай техникасы. Санкциялар да эш рәвешен үзгәртергә мәҗбүр итә, ди җитәкчеләре Илгиз Исламов. Алай да эш бара, барысында сыйфатлы итеп җитештерергә тырышалар. Эзләнәбез, качество буенча бик нык эшлибез, яңа оборудование алабыз, яңа станоклар, яңа линиялар алабыз, роботизировать итәбез, автоматизировать итәбез. Бик кыйбатлы станоклар алабыз. Шул лазерный установкалар, шул ЧПОлар, шул роботлар. Шуңа теге Кытай килде дә безне басып бетерде дип куркып яшәсәң, әллә кая китеп булмый инде. Теге урыслар әйтмешли, глаза боятся, руки делают, но тырышабыз, ясыйбыз, үзебезнең җир бар. Ул агрегатларны испытывать итәбез, бөтен Россия буйлап сатабыз. Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнеханов үз чыгышында техника белән тәэмин ителешне иң борчыган сорауларның берсе дип белдерде. Татарстанның барлык авыл хуҗалыгы техникасын сафка бастыру өчен 5,5 миллиард сум кирәк. Шушы суммадан 2,5 миллиард сумлык запас частьләре сатып алынган иде. Техника паркы әлегә 69%-ка әзер. 1 апрельгә кадәр бар булган техника чәчүгә чыгарга әзер булырга тиеш. Чыгымнарны киметү өчен авыл хуҗалыгы министры газ яга торган техника кулланырга тәкъдим итте. Бүгенге көндә Татарстанның аграр комплексында шундый 769 автомобиль эшли. Аларның эффективлыгы исбатланган. Энергонасыщенный трактор РСМ на жиженно-природном газе прошел испытание в хозяйстве Мензелинские зори на обработке почвы. Куәтле Россельмаш тракторы сыйыкландырылган табигый газ белән Минзәлә таңнары хуҗалыгында туфрак эшкәртүдә сынаулар узды. Дизель ягулыгы белән чагыштырганда экономия 3 тапкыр югарырак. Йомгаклау җыенында корылык хакында да сүз булды. Мәсәлән, 2010 елда игенчеләр 700 мең тоннадан артык уңыш җыеп алса, узган елгы күрсәткеч 3 миллион 700 мең тонна булган. Әлеге аерманы технологияләрнең үзгәрү нәтиҗәсе дип бәяләде Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов. Үсемлекләрне сыйык ашлама белән яфрактан тукландыру моның бер өлеше. Шуңа да дәүләт тарафыннан бу өлкәдә эшләүчеләргә материаль кызыксындыру чаралары булдыру зарур.
республики принято решение о субсидировании 50% покупки техники и оборудования для производства, хранения и внесения жидких удобрений. Республиканы сөтчелік өлкәсендә Россиядә лидер дисәк, Кукмара, Саба, Балташ, Әтнә, Мамадыш районнары Татарстанның горурлыгы. Хәзер Минзәлә, Бөгелмә, Мөслим районнары да аларның үкшәсенә басып килә. И в то же время не могу не назвать районы, где ситуация ухудшается. Новошишминский район потерял более 10 тысяч, Спасский район потерял тоже значительные цифры, Черемшанский 20%, Камский, Устинский. И, конечно же, в этих районах пока нет ни одного инвестпроекта по животноводству. Но если работы не будет, никуда не денешься. Если ферму закрыли, осталось еще закрыть школу, потом закрыть магазин, и все. Через 5 лет этой деревни не будет. Фермаларда ябылса, шәхси хуҗалыклардан сөтне юк бәягә алсалар, баш саны кимеми нишләсен. Берникадәр бу проблеманы шишәргә кооперативлар ярдәм итә. Мисаллар күп. В кооперативе Ак Алтын 426 членов. Балташ районының Ак Алтын кооперативында 426 кеше теркәлгән. Майсызландырылган коры сөт, ак май җитештерәләр. Сөт тапшыручыларына һәр литр өчен 24 сум түлиләр. Мисал өчен, республикада иң күп сыер саны Балташ районының Куныр авыл җирлегендә 847 сыер. Һәр гаилә 3-4 сыер асрый дигән сүз. Зур хуҗалыкларда исә чыгымнарны киметүнең төбе сулы югары технологияләр куллану һәм фермаларны заманча җиһазлау. К примеру, в 2023 году в приватизированной ферме племзавода имени Ленина Атнинского района продуктивность коров выросла на 31%. Әйтик, 2023 елда Әтнә районы Ленин исемендәге нәсел заводының робот фермасында сыерларның җитештерүчәнлеге 31% арткан. Сөтнең үз кыйммәте автомат рәвештә сау, җилем тырышын диагностикалау һәм рационны дөрес төзү нәтиҗәсендә 15%-ка кимәгән. Бу комплексны булдыруга 399 миллион сум үз акчалары кергән. Дәүләт ярдәме 132 миллион ярым сум. Хезмәт җитештерүчәнлеге 3 тапкыр арткан. Бер сыерга өстәмә табыш елына 58 мең сум. Проект 7 елда үзен акларга тиеш. Бүгенге көндә иң кискен сорауларның берсе авыл хуҗалыгы продукциясенең рентабельлеген арттыру. Җавабы гади: продукцияны эшкәртеп сату. Ит һәм сөт эшкәртү күпмедер дәрәҗәдә җайга салынган. Ә менә үсемлекчелек уңышын, бигрәк тә бөртеклеләрне эшкәртү дәрәҗәсе түбән дип искәртте Рөстәм Миннеханов. Мы все время ходим вокруг глубокой переработки зерна. Но я надеюсь, что вот есть несколько проектов, Марат Азатович, их надо довести до логического завершения. Йомгаклау җыенында шулай ук корылыкка каршы тору, сугарулы мәйданнарны арттыру, авыл хуҗалыгында яшь, белемле кадрлар җәлеп итү темалары да күтәрелде. Кыскасы, бурычлар билгеле, аларны тормышка ашыруда армый-талмый эшлисе генә кала. Йомгаклау җыенында Татарстан авыл хуҗалыгы министрлыгының 2030 елга үсеш стратегиясен дә тәкъдим иттеләр. Ирина Дубинина сүзләренчә, Россиядә 2030 елга кадәрге стратегия расланган инде. Ул җитештерүне ел сайын 3%-ка арттыруны күздә тота. Татарстанга яңа өстенлекләр системасына яраклашырга кирәк диде ул. Департамент директоры республиканың агросәнәгать комплексы өчен 3 ел күрсәтә. Үсеш темпы дәүләт ярдәме һәм тотылган чыгымнарга карап формалашачак. Әйтик, 3нче иң кыйммәтле юл. Ел сайын 32 миллиард чамасы дәүләт ярдәме таләп итә. Бу очракта еллык үсеш 3,7% булыр дип ышандыра Ирина Дубинина. Бу юнәлештә кулланылачак төп чара эшкәртү өлкәсенә басым ясау. Развивая пищевую перерабатывающую промышленность, Татарстан сможет снизить зависимость от импорта. Азык-түлек эшкәртү сәнәгатен үстерү импортка бәйлелекне киметә. Хәзер мәсәлән макароннар 60%-тан артык читтән кертелә. Эшкәртүне үстерү шулай ук ерагырага ташу чыгымнарыннан арынырга ярдәм итәчәк. Ә бу сату бәясенең 40%. Республика шимал түгел, ә югары бәяле продукция сата алачак. Мәсәлән, ашлыкны тирән эшкәрткән очракта аның бәясе 300%-ка кадәр күтәрелә ала. Казан эксподагы күргәзмәләр залында быел күбрәк үзебездә эшләнгән техника һәм җиһазларга игътибар бирелгәне сизелә иде. Бу әлбәттә дөньяви вазгыятькә дә бәйле.
Орча егеті Нәжип Ғатаулинны күптәннән беләм. 2007 елларда ук яшь белгеч буларак Апас районындагы заманча терлекчелек комплексына кайтып җитәкчелек итте ул. Иң беренче роботлар куелган сөтчелек комплексындагы барлык җайланмаларда чит илдән кайтарылган иде. Шул вакытта ук шушы җиһазларны гадиләштереп үзебездә эшләп булмый микәнни дип ачынып сөйләгән иде. Килде ул заман. Башта Нәҗип кечкенә генә цех булдырып гадирәк җайланмаларны ясарга керешә. Хәзер инде бу цех уртача завод дәрәҗәсендә. Биредә сөтчелек комплексларының эченә куела торган хетлоклар, тирес иттергечләр, тирес куа торган насослар, су җылыткычлар эшләнә. Җитештерүче аларны чит илдә эшләнгәннәренә караганда да гадирәк, чыдамлырак итеп камилләштергән. Менә бу җайланма хетлок дип атала. Сыерлар шунда башларын тыгып ашый. Әгәр аларга уку ясыйса яки кан аласы булса, әлеге җайланманы кысып кына куялар. Техноарс заманча сөтчелек комплекслары өчен тирес тарткычларда эшләп бирә. Хәзер аның җыела торганында ясыйлар. Димәк, мәйданчыктан тракторда үтә ала дигән сүз. Элеккеге оборудованиелар тимер тростаны яисә сиптәне без шулай ук чит илдән күреп кайттык та анда куллана башлаганнар кевларовый канат. Бик уңайлы әйбер. Тирес иттергечнең аскы өлешенә полуретан беркетелгән. Ул резинага охшаган, әмма аңа караганда күпкә чыдам һәм бетон иденгә бернинди зыян китерми. Бу хозяйствода эшләгәндә бу поворотный ролик дип атала. Интенкәгә төшкән җире инде ул аның. Ул беренчедән тараладыр подшипник булганда. Хәзер без моны ремонт материалына нержавеющий палец и бернинди подшипник та кирәкми дә, смазка да кирәкми. То есть ул үзен бик уңай күрсәтте. Сыерларның ята торган урыннарында уңайлы иткәннәр. Бөгелгән трубалар сыерны куркытмый. Идәненә дә ни теләсәң шуны җыярга була. Хуҗалыкларга барып тикшергәннәр. Мондый урыннарда яткан сыерларның сөт бирүчәнлеге 3 литрга арткан. Техноарск оешмасы барлык җиһазны да бары тик Россиядә җитештерелгән шималдан ясый. Алыштырыласы запас детальләрне дә кибетләрдән алырга мөмкин. Айлар буе чит илдән кайтканын көтәсе юк. Менә бу тирес кудырта торган насосны да үзләренчә камилләштергән егетләр. Чит илләрнекенә караганда аларда барлык оборудование буяп кертеләдер. Без дагында алгарак киттек. Бөтенесен цинк белән каплыйбыз. Цинкланган тимер озакка чыдый дигән сүз. Эчтәге подшипникларны майлау яки алыштыру өчен махсус тәрәзәләрдә калдырганнар. Мондый насос 1 минутка 8 километр тиресне лагунага кудырта ала. Су җылыткычлары да үзенчәлекле. Цинкланган, эчтәге өлеше тутакмас тимердән. Иң мөһиме, куркынычсыз, 220 түгел, 12 вольт белән эшли. Электр энергиясе бик аз сарыф ителә. Әгәр заманча терлекчелек комплексы төзү ниятегез бар икән, сезгә икрәнмичә Техноарс оешмасына мөрәҗәгать итәргә кирәк. Авылларга сәүдә хезмәте күрсәтүне кулланучылар берлегеннән башка күз алдына да китереп булмый. Кичкенә авылларда кибет тотуның файдасы юк ди шәхси сәүдәкәрләр. Андый урыннарга атнага 2 мәртәбә кулланучылар җәмгыятьләреннән автолавкалар килә. Хәзер кооператорлар шималны эшкәртү, җитештерүне җайга салуны максат итеп куйды. Бу атнада еллык коллегия алдыннан Казанда макарон фабрикасы да ачтылар. Сәүдә әйләнеше, хәзерләүләр һәм җитештерү өлкәсендә ирешкән уңышлары шактый Татарстан кулланучылар берлегенең. Әмма башкарыласылары да байтак. Киңәшмә эшендә катнашкан Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнеханов район башлыкларына да, министрлыкларга да Татарстан кулланучылар берлеге эшчәнлегенә битараф булмаска боерды. Бу хакта тулырак киләсе видеоязмада сөйләрбез. Бер бүтән икмәкнең 28 тиен торган вакытын хәтерләүчеләр бардыр әле. Бер төрле прәннекнең килосы 20 тиен булса, икенче төрлесе 1 сумда 5 тиен торган. Кир сабынын 20 тиенгә алып булган. Узган гасырның 70-80 елларындагы бәяләр бу җәмәгать. Тарих киләчәкне күз алларга ярдәм итә. Бүген республиканың кулланучылар берлеге әнә шундый музей оештырган. Монда кооператорларның ул чордагы кирәк-яраклары да урын алган. Районнар ярдәме белән архив документлары тупланган. Биредә Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнехановның Арча кулланучылар җәмгыятеннән башкарма комитетка эшкә күчүе турындагы приказы да бар хәтта. Кулланучылар җәмгыятенең ныклап үзгәреш кичерүе 90-нчы елларга туры килә. Ул вакытта күпләрнең алып сатуга кереп китүе, шәхси сәүдәгәрләр барлыкка килүен хәтерлисездер. Бүген Татарстан кулланучылар берлегендә 3552 кеше хезмәт куя. Бу Совет чорындагы сәүдә хезмәтендәгеләрнең 10% гына. Хәзер сәүдә итеп кенә әллә кая китеп булмый. Җитештерүне җайга салырга кирәк. Быел төзелеп эшли башлаган макарон фабрикасы шуның ачык мисалы. Менә бу макаронный фабрика урында тактадан ясалган бер сарай иде. Элекке йомырка склады иде ул. Без аны менә сүтеп шушыны ясадык. Менә бит 1000 квадраты нинди олы бина, матур бина. Менә дальше эшләргә кирәк. Менә безнең
конфетный производство. Элек бүтініміз де білеміз, біздің шекілі ұлы яштагілер школьница деген конфет бар, беттіге первоклассница деген сипчистан еден, сүт үстінен ішленген. Мына шул конфетнің бек ялсысы келе. Бек мадур ұлы яшілче консервалары производствосы біздің районларда бар ол. Кукмараны қыда бек әйбет міне, башқа районларда да бар. Но ұлы современный республикадан тыс шығып кете тұрған. Мұнда тәулік сайын 5 тоннадан артық макарон эшләнмәләре ясала. Әлегә халык яраткан 4 төрле формасын чыгаралар. Әгәр сорау булса, яңа төр формаларында тәкъдим итәчәкбез диләр. Бүген биредә 48 мең сум хезмәт хакы белән 15 кеше эшли. Шушы фабрика республика казнасына 7 миллион сум салым кертә. Иң мөһиме, хәзер макарон эшләнмәләрен чит төбәкләрдән сатып аласы түгел. Менә без үзебез генә из-за пределы республикадан тыш алып кайтадык 800 тонна макаронны изделия. А безнең бу производство үз бүтән киченә куәтен эшләсә 1800 тонна җылга макаронны изделия чыгара торган була. Фабриканың эшчәнлеге белән кулланучылар берлегенең еллык хисап җыелышына килгән Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнеханов та танышты. Макарон эшләнмәләрен капларга тутырганда да сатып алучыларның мәнфәгатьләре искә алына. Безнең бара 400 грамм, 800 грамм, 3 килограмм и крафтовый мешоклар 18 килограмм. Ничә пачка инде ул менә көненә или айга? Бик күп, аларның минутына безнең упаковка машина чыгара 40 пачка упаковка чыгара. Татарстан кулланучылар берлегенең 2023 елда гомуми товар әйләнеше 22 миллиард сум тәшкил иткән. Аны коллегия утырышында игълан иттеләр. Шуның 12 миллиарды хәзерләүчеләргә, 6 миллиард сумы ваклап сатуга һәм 3 миллиард сумы җитештерү өлкәсенә туры килә. Халыкны социаль төрдәге товарлар белән тәэмин итүне кулланучылар җәмгыятьләреннән башка күз алдына китереп булмый. Бүген кибетсез авылларга 135 автолавка йөри икән. На сегодняшний день 135 автолавок обслуживает. Бүгенге көндә 135 автолавка 1216 авылга хезмәт күрсәтә. Ай сайын һәрбер тәгәрмәчле кибет 376 мең сумлык товар сата. Автолавкаларның файдасын бигрәк тә Чүпрәле, Кукмара, Ширмешән, Актаныш районында яхшы тоялар. Соңгы 3 елда авылларда 39 стационар кибет төзелгән. Быел тагын 9-ны төзергә ниятлиләр. Электән калган зур кибетләрнең дә буш мәйданнарын эшкә җигәргә боерды Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов. Анда пешерү һәм тегү цехлары куеп булыр иде. По той информации, которая есть, она включает в себя заготовку, переработку, торговлю, общественное питание. Не все наши потребкооперационные структуры в районах, 8 районах, они пока не полноценные. Эту работу надо продолжить. Я поэтому даже я не понимаю тех руководителей районов, городов, которые не понимают, каким образом мы дойдем до сельских жителей. 1216 авыл бар дидек. Товар белән тәэмин итүдән тыш, алар җитештергән чималны сатып алуны да арттыру мөһим ди республика рәисе. Сугым цехларында узган ел 15700 баш мал чалынган. Бер йорттан сатып алынган чимал 43 мең сумга җиткән. Киләчәктә авыл кешесеннән сөт сатып алуны да оештыру зарур. Вопрос заготовок. Здесь потенциал огромен. Мы должны эту работу. Очень много частных этих, вот молоко только. Мы 2 миллиона молока производим свыше. Даже если молоком системно заняться, это огромный рынок. Но пока мы видим, что не все районы, здесь надо сделать выводы. Вот, плохо выглядит по заготовкам Балтаси, Высокгора, Менделеев, Снежинкамский район. Бүгенге коллегия эшендә Россия кооператорлары берлеге үзәге рәисе Дмитрий Зуев та катнашты. Ул үз чыгышында Татарстан кулланучылар берлегенең Россия төбәкләре өчен үрнәк булуында яшермәде. И в этом огромная заслуга вас, тружеников, кооператоров Татарстана. Татарстан кооператорлары үрнәк булырлык. Без сезнең эшчәнлекне Россия кооператорларына, яшь эшмәкәрләргә, төбәкләрнең яңа җитәкчеләренә тәҗрибә буларак тәкъдим итәбез. Еллык коллегия азагында Рөстәм Миңнеханов республиканың кулланучылар берлегендәге хезмәткәрләргә олы рәхмәтен дә җиткерде. Хәрби операциядә катнашучыларга даими ярдәм күрсәтәсез. Ярминкәләр оештыруда да сезнең өлешегез зур диде Татарстан рәисе. Туган җир тапшыруының бүгенге чыгарылышы тәмам. Аның чираттагысын киләсе җомга 18 сәгатьтә карарга онытмагыз. Экранда күрсәтелгән WhatsApp номеры аша хәбәрләрегезне юлларга мөмкин. Аралашып яшик, исәнлектә күрешергә язсын.